Xayrlı gün оқушылар. Бүгінгі онлайн дәрісте бір өзгерішлі тегізсіздіктер системасы белән танышырбыз. Моның өчен шундый мәсьәлә шешик. Тигез янлы эшпочмакның ян яклары 4 см, ә периметры 11 см-дан зуррак булсын. Эшпочмакның нигезе нинди озынлыкта була ала? Димәк, периметр 11 см-дан зуррак. Эшпочмакның нигезен x дип билгелик. X-ның кыйммәтләре берничә шартны канәгатьләндерергә тиеш. Беренчедән, эшпочмакның периметры 11 см-дан зуррак булырга тиеш. Гадиләштерсәк, 8 плюс x зуррак 11-дән. Икенчедән, эшпочмакның тигезсезлеге үтәлергә тиеш. Моның өчен эшпочмакның бер ягы калган ике якларының суммасыннан кечерәк булырга тиеш. Димәк, нигез ян яклары суммасыннан кечерәк булырга тиеш. Гадиләштерсәк, 8 зуррак x килеп чыга. Шулай итеп, x-ның 8 плюс x зуррак 11 тигезсезлеге дә 8 зуррак x тигезсезлеге дә дөрес булырлык уртак кыйммәтләрен табарга кирәк. Мондый очракта тигезсезлекләр системасын шешәргә кирәк дип әйтәләр. Һәм аларны фигуралы җәягә алып, әлеге рәвештә язалар. Беренче тигезсезлекне гадиләштерсәк, 8-не 10 якка чыгарабыз, 11 минус 8 3 була. Димәк, x-ның кыйммәте 3-тән зуррак һәм 8-дән кечерәк булырга тиеш. Моннан чыгып, эшпочмакның нигезе 3 см-дан зуррак һәм 8 см-дан кечерәк булырга тиеш. Без тигезсезлекләр системасының шешелешен таптык. Билгеләмә. Бер үзгәрешле тигезсезлекләр системасының шешелеше дип, системадагы һәр тигезсезлек дөрес булырлык үзгәрешнең кыйммәте атала. Системаны шешу, аның барлык шешелешләрен табу яки шешелешләре булмавын исбатлау ул. Шулай итеп, бүгенге онлайн дәреснең теория өлешендә бер үзгәрешле тигезсезлекләр системасына билгеләмә бирдек. Тигезсезлекләр системасын шешүгә карата мисалларны практик өлештә карарбыз.